Элекке җомгада без Коръән турында сөйләшә башлаган идек. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тааляның китабы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мугъҗизасы, кыямәт көнендә мугъҗиза булып калган китап. Һәм ул дәлил безгә каршы яки безнең өчен булачак. Һәм анда шифа, калбыбыз өчен, рухыбыз өчен, тәнебез өчен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръән әһелләренең дәрәҗәсен арттыра. Һәм шул ук вакытта Коръәнгә каршы чыккан, Коръән артыннан иярмәгән кешене дәрәҗәсен төшерәчәк. Һәм Коръән ул күңелдә булган диге ниләрне, борчуларны бетерә торган бер сәбәп. Һәм адашудан саклый торган бер сәбәп. Кыямәт көне безнең өчен шәфәгатьче булачак. Моның турында әйтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләрендә килгән, аны укыган кеше өчен шәфәгатьче булачак һәм аның шәфаәтен кабул ителәчәк. Һәм кем матур итеп укый, фәрештәләр белән булачак диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Кем начар укып, күбрәк көчен сарыф итеп укыган кеше икеләтә әҗерен булыр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Кем аның буенча яшәп, аның өчен ияргән кеше, инде ул кеше беркайчан да адашмас диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Коръән, укыган Коръән каберебездә безне кабер газабыннан саклый торган бер сәбәпче булачак. Һәм аны укыган кеше картлык вакытына теге нитеп рушәткә, старческий маразмга нитмәс, дучар булмас. Һәм һәр укыган хариф өчен 10 әҗер дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әҗерен алачак. Һәм шуннан тыш Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер юлы сахабалар белән утырганда әйтте: "Сезнең арагызда берегез телим икән, һәр көнне иртә белән Бутхан яки Акил дигән җиргә барып, шуннан көн сайын 2 дия алып кайтып, бер гынах ясамыйча, туганлык арасын üzмичә, ягъни гынах ясамыйча, хата кылмыйча, көн сайын барып шул 2 җирлектән 2 дия алып кайтуын телисезме?" дигәч, "Кем арагызда тели?" дип. Сахабалар әйттеләр: "Я Расулаллах, без бөтенбез дә моны телибез" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дә сезнең өчен бу Аллаһның йортына, мәчеткә килеп, шул 2 аят өйрәнеп яки 2 аят укып алу хәерлерәк диде. Шул 2 дияне алып кайтуына караганда диде. 3 аят 3 дия караганда, 4 аят 4 дияне алып кайтуга хәерлерәк диде. Ягъни без мәчеткә килеп, шунда намазны көтеп утырган вакытта Коръәнне ачып 1-2 аят укысак та, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу дөньяда шул 2 дия алып кайтуына караганда хәерлерәк диде. Мөмкинчелек Аллаһ Субханаһу ва Тааля шул китапта мөмкинчелек безгә бирде. Шуңа мәчеткә килеп, вакытыбыз бар икән, Коръәнне кулга тотып, бер бәләкәй бер булса сүрә укыйбыз икән, һичшиксез моның өчен әҗер алачакбыз. Һәм шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһның йортында кешеләр җыелышып Коръән укый башлыйлар икән, Коръәннең гыйлемен өйрәнә башлыйлар икән, сәкинә, тынычлык иңә, фәрештәләр яулап алалар ул җәмәгатьне. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу җәмәгать турында бу кешегә караганда хәерлерәк затлар арасына зикр итә диде. Ягъни мәчеткә киләбез икән, буш сүзләрдән тыш, әзнәк Аллаһтарның китабын укып, тәфсир гыйлемнәрен өйрәнеп, бер-беребезгә дәрес биреп алу бер хәерлерәк, әҗерле булак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә бер төрле тынычлык, сәкинә индерәчәк. Һәм намазда укыйбызмы? Намазда укыган һәр аятса әҗер була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Өйгә кайтып 3 йөкле дия тапсагыз, сез моңа шатланасызмы?" дигәч, сахабалар әйттеләр: "Һичшиксез шатланабыз" диде. Дия үзе кыйммәтле нәрсә, тагын әле йөкле бала булачак дип. Без шатланабыз дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Коръән намазыгызда укыганда шул 3 аят укысагыз, ул аңа караганда хәерлерәк" диде. Ягъни Аллаһ Субханаһу бәрәкәтен бирә. Бу дөнья караганда әҗерле күбрәк. Шуңа намаз укыйбыз икән, аятларны күбрәк укып, үзенрәк сүрәләрне укып тырышырга тиешбез, әҗере күбрәк була. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Йортларыгызда Коръән укыгыз" диде. Ягъни кайберләребез йортларыбызда намаз Коръәнне без бөтенләй укымыйбыз. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Үзегезнең йортларыгыздан каберләр ясамагыз, зиратлар ясамагыз" диделәр. Чынлыкта диде, йортта Бакара сүрәсе укыган йортта шайтан ул йорттан кача диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Коръән укылмый торган йортларны кабер дип атады. Ягъни үзебезнең йортларыбыздан каберләр кылмыйк. Әзнә булса да сүрәләр, Коръән сүрәләрен укыйк. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бакара сүрәсе укыла икән, ул йортта шайтан булмас" диде. Икенче риваятта Ибн Масгудта радиллаһу анһу риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Йортларыгызда Бакара сүрәсен укыгыз" диде. Чөнки ди, шайтан аны йортларга керми диде. Бакара сүрәсе укыла торган йортларга шайтаннар керми.
тынышсыз ниндерни саташып йоклап яталар. Кем гаепле? Үзебезнең йортларыбыздан кабер кылабыз, Коръән укымыйбыз. Әбу Хурайра радиллаһу анһу, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы шундый сүзләр әйтте. Чынлыкта Коръән укыла торган йорт. Ягъни йортта без Коръән укысак, ул киңәя диде. Киң була диде. Аны фәрештәләр зиярат кылалар ди. Оннан шайтаннар качалар ди. Һәм бу йортта бәрәкәт арта диде. Ягъни Коръән укыла икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасының сүзләре. Коръән укыла икән йортта киңәя, ягъни күңел нитә? Нурлана, фәрештәләр керәләр, шайтаннар керми, һәм бәрәкәт арта йортта ди. Шул ук вакытта ди, Коръән укылмаса диде, тарая йорт. Кеше тиге тора алмый. Тиге тар дип сизелә. Ни өчен? Аллаһ субханаху ва тааляның кулында. Коръән укылмый икән, тарая диде йортларыгыз. Анда фәрештәләр керми, ул йортларда шайтаннар яши диде, һәм ул йортта бәрәкәт булмас диде. Үзебезнең кулыбызда бәрәкәт телибез икән, Аллаһтан китабын укыйк, Коръәннәрне укыйк. Төнлә белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гомумән безгә әмер итә төнлә белән укырга. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: һәр кеше төнлә белән 100 аят Коръән укыса, төне буе намаз укыган шикелле әҗерле булыр диде. Ягъни ачып 100 аят укыйбыз икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аңар язылыр төне буе намаз укыган кебек әҗерле дип. Абдулла ибн Амрдан риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кем төнге намазда, тахаҗҗуд, кыямул лейл намазына торып, 10 аят укый икән, ул гафилләрдән булмас диде. Иң беренче ул гафилләрдән булмас диде. 100 аят укый икән, тырыш дип язылыр дигән. Шул ук вакытта 1000 аят укыла икән, ул зур бер әҗергә иягә ирешкән кеше дип язылыр диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Хафиз ибн Музир әйтә, тәбәрәктән алып нәскә хаты 2 җүз укыла икән, монда 1000 аят диде. Ягъни авыр түгел, гомумән. Ятлаган кешегә инде ул 1 ярты сәгать 40 минут. Ятламаган кешегә сәгать ярым, ләкин әҗере күпме? Күп итеп әҗер җыелган кебек ирешкән ия булыр диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Инде хәтта аятта килә, Бакараны укый алмыйсың, Бакараның соңгы 2 аят. Әмәнә Расул укый икән, инде Бакара укыган шикелле әҗерле диде. Инде Әмәнә Расул күп булса 3-4 минут вакыт. Ләкин күңелебездә юк. Нитәбез икән, теләк итеп куябыз икән, шул 2 аят төнлә белән укыйбыз икән, ул йортка шайтан кермәс. Аллаһ субханаху ва тааля безгә бу мөмкинчелек, шул Аллаһтан китабында шундый фурсат, мөмкинчелек бирде. Ләкин без мәхрум калабыз, кулламыйбыз, укымыйбыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: сезнең арагызда иң хәерле кем? Хайрукум ман тәаллама ал-Кур'ана ва алламаһу. Сезнең арагызда иң хәерле кем үзе Коръән өйрәнеп калганнарны өйрәтә. Инде мин укырга өйрәндем икән, балаларны өйрәтергә тиеш. Мин өйрәндем икән, хатынны өйрәтергә тиеш. Инде хатын белеп үзенең ирен өйрәтергә тиеш. Бу мөмкинчелек. Сезнең арагызда иң хәерле кем диде? Кем үзе Коръән ятлап, өйрәнеп калганнарны өйрәтә диде. Аллаһ субханаху ва тааляның дәрәҗәбез арта өйрәткән өчен. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кем бер аят, бер аят бер кешегә өйрәтте икән, һәр шул бер аят укыган өчен, мин бер кешене бер аятны өйрәттем, ул кеше һәр шул аятны укыган саен миңа әҗер языла. Мөмкинчелек. Үзенең баланы Фатиха сүрәсен өйрәттем икән, кардәшемнең, күршенең баласын Фатиха сүрәсен өйрәттем икән, һәр намаз саен ничә мәртәбә, кимендә 3-4 2 иртәнге намаз булса 4 мәртәбә Фатиха сүрәсен укый. Һәр укыган саен миңа әҗер килә, чөнки мин аны өйрәттем. Мөмкин садака бирергә кирәк түгел. Минем акчам юк икән, Фатиха сүрәсен өйрәт. Садакатул җария кебек, мәмәш төзгән шикелле, ул никадәр укый, миңа әҗере килеп тора. Икенче кешегә өйрәтә икән, ул ике кеше өчен дә миңа килеп тора. Мөмкинчелек бар, фурсат бирде Аллаһ субханаху ва тааля бу үзенең китабында. Шуның өчен өйрәндек икән, калган кешеләрне өйрәтик. Бу безнең өчен мөмкинчелек. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: чынлыкта Аллаһ субханаху ва тааля Аллаһ тааля янында якынайган кешеләр бар диде. Аңа якын булган бәндәләр бар диде. Һәм сахабәләр: "Я Расулуллаһ, кем булар?" дигәч, улар да әһлул Кур'ан. Кур'ан әһелләре диде. Кур'ан әһелләре Аллаһта якын булган бәндәләр диде. Һәм галимнәр аңлаттылар, ул яттан белүгенә түгел, шул Кур'ан аятлары буенча яшәгән кеше. Харамны харам итеп тыелып ерагайган, әмерне үтәгән кеше. Инде теге мин яттан гына белүгенә түгел, бер кеше бар, үзе диндә түгел. Тәбәрәк сүрәсен яттан белә.
Ни өчен яратылган дигәч, хәзрәтләрне урынга утыртырга дип әйткән. Белә ул Коръәнне, белә, ләкин ул Коръән әһле түгел. Коръән әһле Коръәнне ятлап, шул Коръән буенча яшәгән кеше диде. Һәм алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһта якын булып, Аллаһта теге сынап, теге сайлаган кешеләрдән диде. Мөмкинчелек. Инде без Аллаһта якынайра телибез икән, Аллаһ Тәгаләнең китабы. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте. Моны әлегене китергән идем хадисне. Кыямәт көнендә баласы Коръән укыган әти-әнисенә матур, кыйммәтле киемнәр, бу дөньяга караганда кыйммәтлерәк булган киемнәр кидерелер дигән. Һәм булар аптырап я Рабби, бу каян, бу ни өчен дигәч, ayətdə siz үзегезнең балагызны Коръәнгә өйрәткән өчен диде. Үзебезнең балабызны Коръәнгә өйрәтәбез икән, хәтта кыямәт көнендә инде Аллаһ субхanahu ва тааля безгә андый дәрәҗәләргә ирештертә. Һәм хәдисләрдә килә, балаларыбыз яттан Коръән ятлый икән, яки без үзебез ятлыйбыз икән, әти-әниләр безгә нурдан ясалган таҗ кидерерләр диде. Мөмкинчелек. Ләкин без моңа бер төрле салкын карыйбыз. Балаларыбыз мөмкинчелек бар укытырга. Балаларыбыз күп булса 20-30 бала йөри. Мөмкинчелек китергә ди, кызыксындыра кирәк. Улым, өйрәнеп бетер, мин сиңа берәр нәрсә алып бирәм дип. Дөнья белән кызыксындырый. Әле ул Коръәннең нин, мәгънәсен, фазиләтен, кадерен аңлаганча хәтле дөньяны бер уенчык белән кызыксындырый. Ләкин менә шул Коръәнгә мәхәббәт тудырга тырышырга тиешбез. Безнең өчен бу форсат. Безнең өчен бу форсат үзебезнең балабыз Коръән китабын, Аллаһ китабын укып өйрәнә икән, инде бу баланың без бәрәкәтен бу дөньяда ук күрәчәкбез. Һәм һичшиксез кыямәттә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнчә менә шул хәдисләрдә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Коръәнне яттан белмәгән кеше бер төрле ташлангыч йорт шикелле диде. Инде өйрәнергә тиеш, ятларга тиешбез Аллаһтан китабын. Әзнә булса да мин картаеп беттем, мин өйрәнә алмыйм дип әйтү дөрес түгел. Уйлап карый. Әле күптән түгел 80 яшьлекме, 70 ничә яшьлек, 80-гә якын бер әби менә күптән түгел Коръәнне ятлап бетерде. Аллаһ субхanahu ва җиңел итеп кылды. Инде әзнә булса да ятларга тырышырга тиешбез. Аллаһ субхanahu ва безне җаныбызны алганда Аллаһтан китабын ятлаучылардан булсын дип. Ятлап бетермәсәк тә талибул илм, гыйлем алучы, гыйлем истәүче юлында үлеп китсәк, иншалла Аллаһ субхanahu ва тааля безне гафу итер. Һәм кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Коръән әһелләре, кем Коръәнне белә, аларга әйтелер, укы дип. Укы һәм күтәрел. Һәм ул укып китер бөтен белгән аятларны, һәм аның дәрәҗәсен артыр. Һәм никадәр соңгы аят укыганча хәтле дәрәҗәсе артыр җәннәттә диде. Никадәр күбрәк белә, шулкадәр олырак дәрәҗәгә иңәшәк. Мөмкинчелек. Инде безнең йортларыбызда Коръән булып, көнгә бер мәртә яки кайберләр теге Рамазан аенда аны укып алалар. Кемдер бүтене алмый кула, укып та карамый, өйрәнә алмый. Инде алар мәхрумнар. Мәхрум калабыз. Үлгәч тә хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне мисал итеп китерәләр. Ухуд сугышында күп сахабалар шаһид булдылар. Һәм күмгән вакытта теге каберләр җитми иде, кабергә берничә кешене күмәләр иде, бер кабергә. Шунда ике кешене бер кабергә күмгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кемне беренче салырга дигәч, кем күбрәк Коръәнне белә, шулар беренче яткарыгыз дип. Һәм галимнәр дә хәтта үлгәч тә Коръән әһеле, Коръәнне күбрәк белүче кеше дәрәҗәлерәк диде. Мөмкинчелек. Аллаһ субхanahu ва тааля безгә үзенең китабын бирде. Бу китапта безнең өчен шифа, калбыбыз өчен, тәнебез өчен, рухыбыз өчен. Укыган кеше әҗерле. Укыган кеше Әбу Хурайра әйткәнчә йортлары бәрәкәт белән тула, гомере бәрәкәт белән тула. Балалар шул Коръән китабы белән үскән, тәрбияләгән баланың рәхәтен, бәрәкәтен күрәчәкбез. Кыямәт көнендә шуның әҗрен, шуның җимешен тотаячакбыз. Шуңа андый мөмкинчелек була торып, мәхрүм калмыйк. Ва кулу каули һада ва астагфируллаһ ва атубу илейх.